Сәлем дуслар, сіз тиме тапшыруын қорайсыз. Біз әлі оны көкірек қоғып, ең музыкаль шаянның тапшыруы деп те айтабыз. Білмеймін, біз келішесіз ме, юк ма? Ләкин енді тапшыруыны башларға бір-бірді қымаша оламай. Рузал Ахмадиев сізні әлігі тапшырудан пайнар сәлемлей. Тапшыруда һәр шақ ниндидер қызықлы, сәләтлі, оригинал кунақлар була, һәм инде бүген дә искәрмә түгел, әйдәгез әле командалар белән танышыйк. Беренче команда, без инде аларны кызлар командасы дип йөртәбез. Аларның менә безнең инҗе бөртекләре белән танышабыз. Татарстанның атказанган артисты, алтын битлек номинанты, Әлмәт театры актрисасы Мәдинә Гайнуллина. Бүген бездә. Һәм Мәдинә сезгә бүген Шаян ТВның алып баручысы һәм гомумән блогеры, модны гына әйткәндә, минем әбием эшли блогеры Алима Валиева, сәлам сиңа да. Сәлам. Рәхмәт. Сезнең бүген көндәшләрегез бик җитди. Мин сезне әзрәк кенә кисәтеп куям. Карагыз, бик шундый тәкәббер генә утырып торалар әле алар хәзер. Кемнәр икәнен сорасагыз, мин таныштырып китәм. Монда артист, алып баручы, Шаян ТВ каналының дубляж студиясы актеры Илназ Сибгатуллин. Илназ, сәлам. Мин болай да беләм инде, ялгыш берәр регалияңны онытмамын дип кенә тырышам. Анда яртысын чыжып калдырдың инде син. Ярый, болай да ярый. Рәхмәт. Без тырыша яздык тагын. Икенче командада сиңа ярдәмгә алып баручы, актер, артист Бахтияр Жаббаров чакырдык. Менә шулай дигән Бахтияр Жаббаров. Инде без сезгә уңышлар теләп калабыз, сезгә дә уңышлар теләп калабыз. Инде уенның ахырында нәтиҗә нинди булганы аңлашылыр. Әйдәгез, башларга кирәктер дип саныйбыз. Беренче тур, шуннан башласак дөресрәк булыр. Икегез дип атала. Хәзер инде безнең командаларга бер кемнеңдер рәсеме күрсәтеләчәк, ләкин ул шун кеше түгел. Без аны ике кешенең рәсемнәрен бергә нейрошелтәр ярдәмендә кушып ясадык. Хәзер инде безнең командаларыбызга ике шәхесне аерып әйтергә кирәк булачак. Әлбәттә, интимәгә басабыз. Без сезнең белән сөйләшә башлыйбыз, җавапны кабул итә алабыз. Болай, рәхәтләнеп башка темаларга да сөйләшергә мөмкин. Әйдәгез, моны инде эшләп карамыйча белеп булмый, ничек эшләргә икәнен. Ихтимал, беренче сорау экранда. Ике шәхес. Кем микән бу? Джонни Кемнәр Депп. микән монда хәтта? Кемнәр? Кемнәр? Джонни Депп и Киану Ривз. Бар. Әзрәк кенә Тимәгә бас, Бахтияр. Аклы каралы фото, димәк, бу... кылфаралы фото. Димәк, монда бер нәрсә дә Димәк, ул искерәк кешедер. Искерәк. Иске карашлы. Устарелый. Консерватор. Миңа калса Ходи Такташ. Белмим, чәчләре озын Ходи Такташтыр. Аның бераз гына кыскарак булган кебек истә калган. Белмим инде ул дәврдә яшәмәде. Ләкин һәм Белмим. берсе булса да бар. Булай торып карыйсың. Сездә ниндидер уй фикер бар иде бугай. Галиаскар Камал дигән. Аскы өлешен ничектер менә Ошатып җибәрдегез. иякләрен ошатып җибәргән идем дә, хәзер сүземне кире алам. Нишләп? Белмим. Чөнки кырыйдан аның чәчләре чыккан, аның андый чәче булмаган. Монда ул башка кешенең чәчләре. Бу Бу очракта шулай. Әйтегез, шулай калсын әле алайсың. Галиаскар Камал калсын. Галиаскар Камал. Һәм Аскы икенчесе? өлеше һәм өске өлеше. Анда кем, бәлки подсказка верерсез? Актер. Хәзерге көндә бик популяр. Искәндәр Хайруллин яки Эмиль Талипов. Ул хәтле бәлки түгел. Бик мәшһүр, Бәлки бик сез танылган. безгә әйтерсез, кайсы театрдан? Мин менә әйтмәкче идем. Кайсы театрдан? Менә ул әйткән театрда түгел. Һәм сез әйткән исемендәге Галиаскар Камал исеменнән түгел. Димәк, Тинчуринны без әйттек. Анда озын чәчле Бар иде аның озын чәчле чаклары. Хәзер ул озын чәчле түгел. Хәзер озын чәчле түгел. Алмый. Сабыр. Артем Пескунов. Ярар инде, ярар. Зау уйладылар дип санадым мен десен. Әйдәгез, алайса кабул итик. Һәм дөрес җавапларны күрсәтик. Шуннан да бу
Артем Әфәнди Пискунов иде. Һәм Һәм инде сез әйткәнчә Галиәскәр Камал. Аны да танымаска Менә бит мында балны бүләбез инде. Бергә бер. Краш. Әйе. Артем Пискунов краш. Артем Борисный икән безне син кемнеңдер крашы икән бел. Сәлам. Сия аңлашыла әйткәннәр иде трелли краш. Барды. Мин сториста әйткән идем шулай. Шулаймы? Галиәскәр Камалга точно ла әйтмәгәннәр инде һичшиксез. Без әйтәбез аңа бүген. Бүген әйтәбез. Шулай ук дәвам итәбез. Икенче бирек экранда игътибар. Бусы да шулай айырырга кирәк. Бусы да айырырга кирәк һәм Эмиль җегетләр Талипов, вот 100% Эмиль фейк. Талипов белән Искәндәр Хәйруллин түгелме? ничек? Эмиль Талипов, Искәндәр Хәйруллин түгелме? Монда инде мантык шундый ук теге үткәндәге кебек, үткән биремдәге кебек. Үткәндәге һәм хәзер. Тарихи шәхес Эмиль булган. Талипов ансы нәкъ шулай. Эмиль Талипов без сездән бер җавап кабул итә алабыз, ләкин инде икенчесендә тарихи теге ыргытып калдыра аласыз. Шигендер арбасына. Икесе дә актер, икесе дә бөек актер. Бөек. Койсы театрның. Яшь вакытлары микән әле? Яшь дигән сүз менә хәзер бик урынлы сездә менә. Яшь вакытлары да. Яшь дигән сүз бик урынлы. Или яшь актер, или яшь вакытымы? Арслан. Яшь дигән сүз Яшь бәлки аның исемендә, фамилиясендә яшь. Яшь, ну аның яшьлек исеме теге яшьлек, балалар белән хәзер ассоциацияләнә. Драматург. Драматург ләкин Актер да, драматург да, режиссер да. Татарстанның халык артисты булган кайчандыр. Салих Сәйдәшевнең бик әйбәт дусты булган. Менә шулай әйтик. Салих Сәйдәшев белән бергә эшләп, бергә иҗат итеп һәм алар әле менә шундый бер керткәннәр. Драматик музыка. Шаляпин ту. Юк, Менә Фәрит бар- инде Шаляпин А? түгел. Фәрит. Драматик Ул композиция. икенче дөнья сугышында катнаштымы? Юк, катнашмый. Анда ул вакытта ул кызганыч, ул вакытка хәтле яшәмий ул. Фәрит Яруллин. Театрдан Пискуновтан ярак китмәгез, шул тирәдә генә. Нешин Кәрим Пескуновтан Тинчурин дип әйтәс килә. туган тумашаның Кәрим нәрсәсе Тинчурин дип әйтәс килә һәм ник әйтмисез сез? Кәрим Тинчурин? Кәрим Тинчурин, Эмиль Талипов һәм Кәрим Тинчурин. Менә бит. Әйе, шулай. Мин артык авыр подсказкалар бирдем. Искиткеч. Өченче бирем, игътибар. Шулай ике шәхес. Бу картина. Фото. Монсы Булат Гатауллиндер. Булат Гатауллин. Аны инде бута булмый бер кайда да. Әйе. Булат Бутауллин түгел. Тарихи шәхесләр. Тарихи шәхес. Шулай ук. Тарихи шәхес. Һәм шулай ук Булаттан ярак китмәгән. Мин аның елмаюын Булатка ашатып җибәрдем. Елмаю Булатныкы инде. Колакларын, Колакты ансы инде. Менә икесендә дә Аллага шөкер булган. шәшенең ятышлары менә. Ә икенчесе. Менә Икенчесе. күзләре аның Яра, бүтән. Булатны белдегез инде. Әйдәгез, шулай әйтик. Булатны белдегез. Юк, Булат түгел дигез. Ягъни Юк, Булатны белдегез. Икенчесе. Аның белән бәйле. Булаттан ярак китмәсәгез, икенчесен дә беләсез. Ул актермы? Актер. Нәкъ Файда уйный. Габдулла Актерны- Кариев. Түгел. Абдулла Кариев. Актер Без иши. әйттек. Безнеке бар. Без бит әле аларны- Юк, без Әле безнең белән сөйләшеп бетермәс. бит аларны сөйләшеп бетермәгән. Алар баштан белсен, анар без дөрес җавабын әйтәбез иде. Әйдәгез дөрес җаваплар тикшерик инде шулай. Менә хәзер таныдым. Габдулла Кариев һәм әлбәттә инде Бергә бер. Булат Гатауллина. Бергә бер әлеге вакытта һәм дүрткә ике гомуми исәп һәм әлеге исәп белән без киләсе турга күчәбез. Икенче турыбыз арттан алга дип атала. Без инде хәзер командаларыбызга әйләндереп җырлар тыңлатачакбыз һәм инде аларга бу җырларны Кызык. белергә кирәк булачак. Безгә дә кызык, чөнки мин әле менә мин карамыйм әле вариантларны, үзем дә белергә тырышам баштан. Карап алдым башта. Юк, монда Мин карамыйм әле. Мине монда Хамак Габдулла Кариев, мин аны ачмадым, махсус ачмадым. Тыңлыйбызмы? Әйе. Әйдәгез тыңлап барыйк, игътибар белән. Шуны да белми утырал. Астагфирулла. Басуын бастым. Юк, мин менә булай кулны күтәрдем тузра. Тал бөресе талларына,
Тал бер өсіп, тал бер өсіп, тал бер өсіп, талларда сүйген ярым әйтіп сайра. Yok, сандуғаш әйтіп сайра. Сүйген ярым қайларда. Ошондой ма жүрөм? Ну, актерлар бит матур итеп жүргөзө билерге тийиш, ой бит. Енді тырышабыз. Ләкин Ол түгел. ол түгел. Түгел? Ай, Алла. Яңадан тыңлатып. It's not fair. Шулай деп айтып Кім қойдым. шулай кебек булды әйме, әлі арттан алға тыңлағанда шулай бит. Бәлки, ну, алар татар жырлары. Bu либо Сара Садыкова, либо Альфия Абзалова. Хамдуна Сара Садыкова. Хамдуна Тимиргалиева да бар әле монда. Міне дұрысыңды айткенде мен Сара Садыкованың нешік жырлағанын хатırlamаймын. Ну, аның жыры Хамдуна бола. апаның тауышын ашаған. Хамдуна Тимиргалиева һәм Ну, Альфия инде- Абзалова ашаган. Біз тыңлайбыз ма? Яки Тыңлайбыз, біз тыңлайбыз. Әйдәгез тыңлайбыз. Аллам. Қайсыдыр ноталары Галиге барамаға шаптыра бит. Әйме? Ну, бізде енді ғадетте қойсы ноты башқа бірінші түші. Хамдуна апа Темірғалиеваның репертуарынан екені билгеле инде. Нинди зауқлы сіз сөйлешесіз. Хамдуна апаны чөнки бір кем белән дә аны бута Бута булмый. булмый. Менә җырына килгәндә бергә бер ясыйга. Ничек Хамдуна апа дим. Сез ни Сіз Галиге барам әлі деп айта Галиге барам әле баштадыңыз. дейсіз. Әйе, шулай Сіз да әйттіңіз, калдырып безнең җавапны. Галиге барам әле, Галиге барам әле. Гали исемнәре матур якка калдырмас әле. Галиге барам әле, Гали исемнәре матур якка калдырмас әле. Міне анысы енді дұрыс болмаса да мұлхайлы башқарудан Ике жырды башқарғандан соң бір мал беріп қойып болмастыр. Әйдегіз текшіріп қарай шылай да. Аллахым. Галиге барам әлі, Күйеуге барам әлі. тиккене отырып болмай ма? Тиккене отырып болмай ма нешіктір түге? Biz молодец. Юк қалғана сізге тіге драм н бейс бермегенмін екен тіге битбокс білен. Туру келе өз тағын. Драм н бейс. Yo, Аллах тұрмағыз. Сіз аналадық. Әйдегіз олайса есеп бірге нөл. Әліге тұрда біз екінші биремні тыңлайбыз. Бу Альфия Абзалова. Әлфия Абзалова. Yok yok. Эй, Альфия Абзалова деп алғаш айттым. Стоп, Альфия Абзалова. Кім әлі? Теге. Бір, екі. Сені де менің яш ерегімні яқ. Жоқ. Бега қызық болды. Неде жүр ол? Менің еш ерегімнің. Ол ұятныққа бола алмай, ол менің үшін туған. Урлама сен аны менен калдыршы түнге урам. Қалай дейсің оны істейді жүр Матур итеп жырлағыз әлі. Қыланып түгел. Әйе, матур жүр. Академичный вокал. Бірге бір ясыйға әлі. Идегіз енді бірге Бірге бір бір ясыйға. ясыйға Бірге бір ясыйға әлі. Бірге бір ясыйға әлі. Бірге бір матур исәп бит. Исімін әйтейін. Әйде, бізден жыры алардан есім болсын. Әйе. Қалдыршы Қалдыршы түнгі. түнгі ұрам деп айтты. Әйдегіз қабыл еттік. Бізнекі. Әйе. Әлфин Асқанова. Әлфина Ғзамова. Yok indi alар bit ettiler mi Elfine Aslan? Yok, ana etmediler. Yok, men Альфия Абзалова. Alar Elfiye Yok Abzalova onları dediler. ettiler. Анлар айттым, әйе. Yok biz anladık mı yine jırını kabul ettik allardan. Bizge başkuruşçusu anı. Bir ballı buraya gittik zini bizge yigitler. Biz Риза. Tigizli Yok, giydi. aydak- İlnaz Riza. Соң бит Ben Риза. sana Riza. Бәхтияр. Әмин мында Биш нәрсе меңешін үшін. Риза. Әмин мында нәрсе үшін. Мин мында нәрсе үшін. Дұрыс жауап тыңлайбыз. Сен бірге бір. Меніңше ұзақламай тіге рус эстрадасында Надежда Кадышева популярлық қозанған шекілді. Зоқламай түгілейінде ол келді дейінде. Міне Надежда Кадышева деп айтам, міне қақ популярлық қозанда, міне біздің Альфина Асқанова тизден сәттіге шашақ эксполарын шешіп. Уже. Әйе. Барма керек. Әйе. Бик әйбет Барғанда тенденциялар. бізге де шалтыратығыз, бізде барабыз. Шексіз. Исәп бірге бір. Һәм әйдәгіз келесі беремді тыңлап барайбыз.
Bu Jennifer Lopez. Azı точно. Зілейле. Жыры. Теге. Seni yaratam. Яратам. Min seni baribir gözüme karatam. Soğuş söyle. Sol. Теге. Bilmeyimiz. Бирапам. Тикшерик инде Будыры жауап баштан. инде, Тикшерик баштан. Senin para gözlerin, senin yağmur sözlerin, yanan benim yüzlerim. Senin para başların, senin para gözlerin, senin yağmur sözlerin, yanan benim yüzlerim. Ben seni yaratan, ben seni varını gözüme karatan, ben seni yaratan, Üzüme karatan. Onda Züleyla Türkmen'in konsertinde за кадром kızlar уже onlarınca var. Onda seni күрсәттеләр бит болай якыннан. Мен син бу бит теге Backstreet Boys на минимал. Шулайрак. Ярар, алайса, ну, исәп 2-1 әлегә. 2-1. Тыңлыйбыз, кирәсе бирәм. Unutmagan түгелме? Ансы булды түгелме син? Yok. Онытмаган. Шулык неме? Шулык җырчы. Гүзәл Уразовага шаган. Юкмы? Онытмаган. Параль бастыларда куйдылар. İyi. Şah. Bizdeki yansın. Sizdeki yansın. Bizdeki yansın. Dostum. Бергә бер ясыйбыз инде демәк. Сездә башка вариант? Yok, güzel razı ekan dedi. Менә җырын тыңлап бетерәм. Җырлар. Әйдәгез бераз гына тыңлайк әле. Әле бит җырлый да башламадык куясыз. Гүзәл Уразова икән беләсез. Ай. Хәзер теге Bildim min canım üzüngне, min бәхетле диемен, тимәсен тик күзләрен, тимәсен тик күзләрен. Жаным. Гүзәл Уразовага. Әйе. Эзләдем җаным, бәгърем сине. Аны хәзер теге яшьләр Гүзәл Уразова да җырлый икән, белмиләр икән. Ниндидер Беку Краус дип йөриләр. Siz babamın обратно спрашивали. Бу җырда кем җырлый? Моны Беку җырлый. Теге. Нинди Беку? Ну теге Беку. Шул инде. Димәк, әйдәгез. Белешеп карыйк. Шулаймы? Әйдә хәзер син. Тимәсен тик күзләрен, тимәсен тик күзләрен. Жаным. Син була. Bundan so'ng Baxtiyorni Güzel Razı o'zining turkumiga chaqirar deb Подтанцовка. ishonib qolamiz. 3-1 исәп һәм әйдәгез киләсе биремне тыңлыйбыз. Руки вверх. Шагат. Орамады бәлем. Әйе. Мен biz bu mık ama asıp degan jır. Үзбәк халык җыры ди. Kırgız dili. Юк, аны гомумән degan jır. җырчысы үзбәккә охшамаган, әйтерим мин. Нәрсәгә хамаган? Үзбәккә охшамаган җырчысы. Әйдәгез тыңлап битерик әле. Әйдәгез. Әйдәгез. Olmaz o beni şey yalan.
كلنا قم ساعات تجيو نشغلو نشغلو مثال جر قم ساعات Ağa ömürler Ağa tırmış mizgiller Kadirlerin bilmeyiz Kadirlerin bilmeyiz Dürüst müsün? Cevaplarını bilmeyiz Demek No, ayda tekşirip koray енді былай да көп тыңладық бетін. Ихтибар. Әфәрин егетләр. Қадірлерін білмейбіз. Нидей әйбет күндешлеріңіз бүгін сіздің, сіздің үшін соналар, әфәрин, үзлері білмәділер, не бит нидей ауыр сұрауыны білділер. Bizning javob berganini kutib turdilar endi. Исәп, 2-2. Һәм безнең шуның белән әлеге тур тәмамланды. Безне алда 3нче тур көтә. Әйдәгез, 3нче турга күчәбез. Күзәлді қызға кетергіз кімдір әлеге izlәү системасынан жыр эзли. Ләкин жырның исемен дә белми, башкаручысын да белми. Ләкин аның әзрәк кенә эштәлеге исендә калган, шуны инде менә шул запроска яза. Хәзер шул язганны без сезгә тыңлатачакбыз. Ә сез инде үзегез моны тыңлап, ниндидер нәрсәгәдер ләгеп калып, ниндидер фишкаларга эштәлеккә әлбәттә тимәгә баса аласыз. Без инде максималь рәвештә сезгә дөрес җавапка килергә җиңел булсын дип тырыштык. Ихтибар, тыңлыйбыз. Окей, Гөлгенә. Җырны башкаручы хатын-кыз ел фасылларын сагына. Әйе, ел фасылларының һәрберсен. Язларда ул хыял курган, мәхәббәтен эзләп урамнарны мең ураган. Җылы җәен яңгыр сырап кабат урамнарны мең кабат ураган. Хәтта салкын кышны да сагына бит. Анда ул күңелендә бураннар булса да, беләсезме нишләгән? Әйе, аны эзләп тагын ураган. Күзләрдән бәхет сорап кабат нишләгән дисезме? Яратканын эзләгән. Эзли торгач таба бит ул аны, таба. Ләкин аңламадым. Әллә каструльнең бер төрендә, әллә инде шәһәрдә. Казанда, мин Казанда, сине эзләп таптым. Мин Казанда бәхет юрадым. Бергә узып Казан урамнары. Бергә узып Казан урамын. Әйбәт фикер. Һәм ул дөрес тикшерәбез. Тикшерәбез, әйдәгез. Мин Казанда бәхет юрадым. Сезгә Казан урамнары. Бергә Венера Ганиева. Шәп. Әйбәт. 1-0. Аларда. Икенче сорау. Шулай ук. Окей, Гөлгенә. Окей, Гөлгенә. Мәхәббәт белән бәйле хисләр күп инде алар. Башкаручы да бу юлы юксыныдан димерә. Күзләре дә шуңа моңлы. Яратканы ак бураннар урап алып, айны болытлар капласа да юлны таба алыр микән? Башкаручының юксынуын яратканын сизә микән ул? Хисләрен дә шундый матур итеп аңлата бит җырчы. Җыр булып керерсең, наз тулы йөрәгемә. Жыр нас тулы йөрәгем. Мин сине шундый сагындым. Сизәсең микән шуны? Айны болытлар капласа, табырсың микән юлны? Бу менә шушы җыр. Мин җырлап бетерсен дигән идем, мин дә белдем бу җырны. Җырлап бетерсен дигән. Кызганыч. Кызганыч. Безгә балыгызны бирәсез. Кызганыч. Әйе, сез дә бирдегез. Бу тапшыруда сездән кала җырлый белүче юк. Шунысы кызганыч. Ләкин инде дөрес җавапны тикшерергә кирәк, игътибар. Әлеге турда 3нче сорау. Рәхмәт. Мин просто бастым беренче. Яратам тимәләргә басырга. Яратам инде. Тыңлыйбыз, соңгы бирәм.
Окей, Гөлгенә. Әлеге җыр беренче карашка табигать күренеше турында. Мондый күренеш көзге көнне аеруча еш очрый. Мәгънәсенә килсәң, барысы да фәлсәфи. Җырны Зәңгәр томан түгелме? Yok köz turunda söz var. Көздә зәңгәр томан булмый. Томан була бит инде көзен. Зәңгәр томан. Томан ул җәй көне дә була. Ул резин яндырганда да була зәңгәр томан. Резин яндырганда да зәңгәр томан була. Шуңа күрә әйдәгез тыңлап. Резин яндырганда карап торасың да бүтүнөй бу зәңгәр томан була. Маңгайыңа бер күндер салыр да. Томан дип җырлап. Зәңгәр томан. Минемчә, теге «Ежик в тумане» мультфильмына шул музыканы куйсам. Ул Камил мультфильм була. Гөлгенән тыңлап Гөлгенән тыңлыйбыз, яки җавапны кабул итәбез. Гөлгеләне тыңлыйбыз. Дөрес Җыр беренче карашка табигать күренеше турында. Мондый күренеш көзге көнне аеруча еш очрый. Мәгънәсенә килсәң, барысы да фәлсәфи. Җырны башкаручы легендабыз хисләрне бу сихри күренеш белән чагыштыра. Синең хисең әле һаман. зәңгәр томан. Yok егетләр. Кеше булыгыз инде. Юк, алар беренче әйттеләр без. Кеше булып калырга кирәк. Кеше булып калырга кирәк. Ярар бирегез инде Шаярдым инде шаярдым. Алар Юк, алар беренче әйттеләр, алар беренче әйттеләр. Әйдәгез теге һәр вакытта да джентльмен булып калыйк. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйбыз Кызлар булайда. жавап бир. О, саксофон. Кайчан соң ул? Мин бер дә ишетмим саксофонны. У тебя слух не тонкий. Җәмәгать шулай итеп безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Рәхмәт. Шамус. Рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Уйнаганыгыз өчен. Рәхмәт. Уйлаганыгыз өчен. Ничә калды бит? Әйдәгез 4нче тур. Шулай шул. Менә теге яхшы әйбер. Менә бетә дә китәк. Мәгәндә генә. Жал. Нәрсә җитмичә кала. Ләкин аның каравы исәп шундый матур күрә. Беләсезме, теге бинго дип әйтәсе килә. 7-гә 7. Үсә тагын бер тур кирәк. Юк кирәкми, дуслык, Дуслык җиңсен. Афәрин, Әйдәгез, афәрин. Дуслык булсын, бөтен дөньяда дуслык булсын, илләр арасында дуслык булсын. Әйдәгез. Шәһәрләр, театрлар Театрлар арасында дуслык булсын. Әйе, шулай булсын, чөнки без Дуслык яратабыз. Без дус яшәргә тиеш. Шул теләкләр белән без сезнең белән сау булашабыз. Сау булашасы килмәсә дә туры килә. Сау булыгыз дуслар, киләсе очрашларга кадәр. Сау булыгыз.